Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. 6 маршрут сынау узды. Чаллыда Сидоровка, ГЭС, Зәп, Мәләкәс, Оръягын, Мәскәү проспекты белән тоташтыручы маршрут булачакмы? Фанфуриклар саткан өчен муниципаль милеккә караган киоскларны сүтәләр. Башкарма комитет күрсәтмәсен кемнәр үтәми, Гүзәл Шихапова ачыклады. Өлкәннәр 10 көнлеге дәвам итә. 54-нче гимназия укучылары картлар һәм инвалидлар йортында яшәүчеләрне нәрсә белән сөендерде? 6 маршрут тикшерү үтте. 3 ай дәвамында аз кеше сыйдырышлы 10 автобус катлаулы маршрут буенча йөрде. 6 маршрут Сидоровка, ГЭС, Зәп, Мәләкәс, Оръягы бистәләрен Мәскәү проспектын тоташтырып торды. Вакыт әлеге маршрутның кирәкле икәнен күрсәтсә дә шоферлар аз кыремле ди. 6 маршрут калырмы? Безнең сюжетта. Шәһәрдәшләр Сидоровка, Мәләкәс, Оръягы, Зәп, ГЭС һәм Мәскәү проспектын тоташтыручы автобус сорады. 6 маршрут шул проблемаларны чишәргә тиеш иде. Автобус 58-59 комплекслар аша да уза. Нужен, но он, когда с нового города едет, по-моему, не заезжает сюда. На Чулман не попадешь, на Сюмбике отсюда не попадешь. Ладно, хоть сейчас московский появился. Бүген 6 маршрутта 10 машина 20 минут сайын хәрәкәт итә. Ешрак булмый ди шоферлар, маршрут Чаллыда иң озыны, автобуслар саны аз. Әле еренеп бетмәделәр. Сорыйлар инде менә килеп туктагач, кайда бара, ничек бара дип әлеге вакытта бик белеп бетелмәйләр инде. Маршрут эшләп китсен һәм үз-үзен акласын өчен линияга тагын 30 берәмлек автобус кирәк. Башкарма комитетта бу хакта уйлыйлар инде. Данный маршрут будет он работать. Сейчас будем набирать машины. Тяжело, правда, это все делается. Не идут, но сейчас как бы раскатка прошла. Исполком города принято решение, значит, выдать на те машины, которые согласно старого договора количество карт выдадут. То есть будет официально. Ай дәвамында 6 маршрут тулы көченә эшли башлаячак. Маршрут җитәкчеләре хәрәкәт итү интервалын 6 минутка кадәр калдырырга тели. Гүзәл Шихапова, Луиза Сафуанова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Сентябрьнең соңгы атнасында башкарма комитет бизнес вәкилләре өчен аренда шартларын үзгәртте. Хәзер муниципаль милеккә караган корылмаларда составында спирт булган эчемлекләр сатылса, эшмәкәрләр белән килешү өзелә. Эш корылманы сүтүгә кадәр барып җитәргә мөмкин. Үзгәрешләр күптән түгел генә кертелде, әмма яңа кагыйдәләрне бозучылар бар инде. Исполком тукталышында урнашкан җир асты кеше юлында узган атнада гына кулланудан 60 шешә фанфурик алынган. Киоск әле дә эшли. Камераны күргәч, сатучы һәм үзен җир асты аша чыгу юлының хуҗасы дип таныштырган хатын иҗат төркеменә комачауларга тырышты. Күрше алачыкларда сатучылар һәм шәһәрдәшләр җир асты аша чыгу юлларында алкоголь сатуга каршы. Бывает, спрашивают, говорю, сама не знаю. Если мы не торгуем, то куда я? У меня вещи, у меня не спрашивают. Вот у нас в Ижевске не продают. В этих, переходах. А так бывает, да, в ларьках бывает подпольно продают. Запретили же. Значит, все. Надо стоять на этом. Надо их гонять и проверять почаще. Это же опять пьянство. Если здесь дети ходят, это безобразие полное. Полное безобразие, полное. Я даже видела, как завозят целыми упаковками. И торгуют, особенно с утра, ночью. Гаеплеләрне 10 мең сум күләмендә штраф көтә. Моннан тыш продукцияны конфискацияләгәннәр. Хәзер материаллар арбитраж судта. Кызганыч, бу шәһәрдә бердән-бер очрак түгел. Статистика буенча инспекторлар ай сайын бер җир асты аша чыгу юлында шундый очрак терки. У нас значатся такие подземные переходы, как на остановке «Глобус», на остановке Хасана Туфана. В подземном переходе, подземный переход этот расположен рядышком с торговым центром «Джумба». Дальше киоски, которые расположены в подземном переходе на остановке «Универсам» поселка ГЭС. Сентябрьдән башкарма комитет карарына үзгәрешләр кертелде. Хәзер әлеге киоскның киләчәге хәл ителә. Хакимият аны сүтәргә дә хокуклы, эшмәкәр белән килешүгә нокта куелачак. Гүзәл Шихапова, Илдар Шәйдуллин, Яңалыклар. Тукай районы Яңа Сарайлы авылында карантин кертелде. Узган атнада шәхси хуҗалыкка төлке кергән. Йорт хуҗалары аны үтергән. Экспертиза нәтиҗәләре буенча төлкенең кытыру чире белән авыру булуы ачыкланган. Җәнлек беркемне дә тешләмәгән. Хәзер ишек алдын дезинфекцияләгәннәр, йорт хайваннарына вакциналар кадаганнар. 2 ай дәвамында Яңа Сарайлыда карантин дәвам итәчәк. Авылга хайваннар кертергә һәм аннан алып чыгарга ярамый. Ит, сөт ризыкларын да ярмәнкәләрдә сату тыела. Гел кирәк сакланырга. Әгәр дә этләр мәчеләр талыйлар икән, тешлиләр, уйныйлар дип уйламагыз. Обязательно кирәк ул кешеләргә мөрәҗәгать итәргә больницага.
антирабический помощь деп атала уколлар получается и тешлеген этне яки машина алып келерге безнең ветеринария берләшмәсенә. Безнең аларга елмаю бүләк итәсебез килде диләр 54-нче гимназиянең 6-нчы сыйныф укучылары. Балалар, картлар һәм инвалидлар йортында концерт куйды. Хәзерге вакытта анда 60-тан артык кеше яши. Бирдә туру өчен бөтен шартлар бар, тик аралашу җитми. Шуңа күрә өлкәннәр укучыларны бик шатланып каршы алды. 54-нче гимназиянең шәфкатьле шәкертләре белән хәбәрчебез Римма Әхмәтова аралашты. Татарча, русча җырлар, төрле халыкларның биюләре, костюмнардан чын спектакль. 54-нче гимназия укучылары әнә шундый матур концерт әзерләгәннәр. Бердә алар беренче тапкыр чыгыш ясый, әмма тиздән кабат киләчәкләр. Чөнки балалар бүген картларга бик кирәк икәнлекләрен тойдылар. Үземнең әбием белән бабамны чагыштырганда, бу әбиләргә, бабайларга ласка җитмәй, забота җитмәй. Үземнең дә әбиләргә, бабайларга булашасым килә, аларга да булашасы килә. Алар матур, тату, алар елмаялар. Укучыларның чыгышы ярты сәгать кенә дәвам итсә дә, өлкәннәрнең күңелендә озак сакланачак. Балалар булган җирдә нур, шатлык була. Ә бу кешеләргә сабыйлар аеруча кадерле. Яшәргә тырышсалар да, алар якыннарын юксынып яшиләр. Яшибез бик әйбәт. Мин инде монда 8 ел. Казаннан килдем мин. Бик әйбәт. Ашау да бик әйбәт. Икәү генә торабыз, бик әйбәт, барсы да бар. Бик риза. Иртәнге якта кызлар, малайлар сабыйлар йортында булганнар. Атна сайын мәктәпкә йөри алмаучы сыйныфташларның өенә баралар. Бу сыйныф җитәкчесе Гүзәлия ханымның ата-аналарның бердәм омтылышы. Өлкәннәргә зурлардан игътибар нинди, балаларда да шундый була. Без шәфкатьле булсак, аларда битараф үсмәс. Римма Әхмәтова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Хәзер рекламалы мәгълүмат Чаллыда Федерик Бугатти оешмасыннан газ казаннары һәм мичләр сатып алучылар арасында бүләкләр уйнаттылар. 30 000 сумлык сертификат һәм телевизорлардан кала Италияга юллама да бар иде. Бугатти оешмасының газ казаннарын ышанычлы, тавышсыз һәм җылы булганы өчен югары бәялиләр. Яздан башлап гигаз кибетләрендә товар сатып алучылар автомат рәвештә уенда катнашучы булды. Катнашучылар төрле шәһәрләрдән: Ульяновск, Ставрополь, Казан, Чистай, Самара, Краснодар, Ростов-на-Дону, Махачкаладан килгән. Иң күп катнашучы Чаллыдан. Шуңа күрә бүләкләрне дә биредә уйнатырга булганнар. Теләге булганнар вакыйганы Инстаграмнан турыдан-туры трансляция аша карый алды. 6 сертификат, 2 телевизор һәм башка бүләкләр, иң зур приз Италиянең Порденона шәһәренә юллама. 1938 елда нәкъ шул шәһәрдә Бугатти казаннарын җитештерү заводы ачылган. Хәзер алар бөтен дөньяда сатыла. Нәтиҗәдә Альп таулары янында урнашкан шәһәрдә ял итү бәхетенә Казан кешесе лаек булды. Поздравляем! Вы выиграли путешествие в Италию! Мы благодарны всем, кто посетил нас в этот вечер. Определился победитель, это был человек из Казани. Хотим пожелать всем тепла, добра и, как гласит слоган нашей компании-партнера, с нами теплее. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-мин булыгыз. В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб и скидки от 10 до 50%. «Зима», ТЦ «Палитра», 3-й этаж. Как живут люди, страдающие от артрита и радикулита? Слышали, погода меняется? Да, я утром намазалась кремом «Долгит» в желтой упаковке, и теперь мне все нипочем. Крем «Долгит» способен оказывать местное обезболивающее и противовоспалительное действие. И я пойду намажу. Что-то суставы ломит. «Долгит». Немецкое качество по доступной цене. Комфортное лечение зубов по доступным ценам в стоматологии «Улыбка». 54 62 31.